Allahu Akbar, Allahu Akbar. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Ushbu dünyalarni yo'qdan bar qilib, o'zining buyuk ne'matlari bilan ne'matlantirib turuvchi, rizqlantiruvchi Janobi Haq Alloh subhanahu va taolaga eksiz-cheksiz hamd sanalarimiz, shukronalarimiz bo'lsa yarar edi. Hamda suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga ko'ngillarimizning to'rlaridan doimiy ravishda chiqib turgan salovat sharifalarimiz erishsa yarar edi. Elhamdülillah, hürmetli din kardeşlerim, Allah Teala yana en hayırlı yerlerde, Beytullahlarda, en hayırlı günlerde, Seyyidül Eyyam Cuma günlerinde bizge jiyilashirga tavfiq, hidayet berdi. Endi şuşunarga ko'ra Allah Teala'ga qat-qat şükronalarimiz erishsa yarar edi. Şuşunda keluvlarimiz sebepli hamma bizning har bir odamlarimiz sayin kemchilik, gunoh, xatolardan arınıb, izgiliklarimizni arttırıp, to'lig'incha haj hamda umra qilgan savoblarga erishishga Allah Teala bizga nasiblardan qilsin. Hürmetli din kardeşlerim, gün artından gün öte, atna artından atna öte. Endi biz sizning bilan hali o'zgan jumg'alarda g'ana jiyilgan kibik edik. Bugun yangi bir yana jumg'ada jiyilishdik. Ko'pdan tugul Ramazon oylarimizni o'tkazdik. Ramazon oylaridan so'ng bayramlarimizni, aning artidan Qurbon bayrami kelib yetdi. Endi mana bugun biz endi hijriy oyimizning, hijriy hisobimiz bo'yicha yılimizning so'nggi kunini o'tkazamiz. Bugun Zulhijja oyining 30-so'nggi kuni. Shushuning bilan bizning endi hijriy bo'yicha hisobimiz tamomlana. Yilimiz tamomlanib, bugun quyosh botu bilan Muharram oyining 1-kuni boshlana. Oldimizda yangi yil tura. Hurmatli jamoat, yangi yilimiz bugun. Oldan aytib qo'yam, qish kuni yangi yil kelib yetdi deb bayram etib o'tirmag'iz. Oldan aytam, yangi yilimiz bugun kech bilan quyosh botu bilan boshlana. Shu hisobimiz bo'yicha hurmatli din qardoshlarim, yangi yilimiz boshlana. Hamda biz har birimizga endi bir hisob qilirga tegish. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam da har birimizni chaqira, har kunni hisoblarga o'zimizni. Bizni qiyomat kunida hisoblanganchiga qadar o'z-o'zimizni hisoblaylik har birimiz. Yilimiz da naq shulay tamomlanuv bilan bir o'ylanik. Bir fikrlab olaylik. Yılımni nechik o'tkazdim ekan deb. Xayrli amal, ibodatlar qildimmi, yo'qmi? Agarda hech bir namozni yo'qlab qolmaycha har bir namozni vaqtida o'tkazdik ekan, shodlanik, hamdlar aytdik. Agarda endi yo'qlab qolgan namozlarimiz bor ekan, o'talmagan amal, ibodatlarimiz bor ekan, tavbalarimizni qilib, Alloh taolo qarshida endi g'afu o'tinik. Hamda hurmatli din qardoshlarim, shu hisoblarimizni e'tibor etsak, aql ko'zi bilan qarasak, so'nggi yılimizning so'nggi yillari harom oylar bilan tamomlana. Ya'ni 2 oy bu yilning oxirida harom oylardandir, hamda yılimizning boshida harom oydan boshlanadir. Tavba surasida da oyatda Alloh taolo ayta, endi oylarning hisobi 12, hamda ular orasida 4tasi harom oylardandir. Bularni yesh qavatlaymiz. Endi oylarimizning bu hisobimizni yoddan bilik, hurmatli jamoat, musulmon oylarining ismlarini yoddan bilik har birimiz. Hamda chunki bizning ko'pgina voqealarimiz dinda bog'li hijriy hisob bo'yicha o'razalarimiz, zakatlarimiz, hojlarimiz, boshqa ibodatlarda bo'lgan masalalarda endi bizning shulay hijriy hisobga bog'lidir. Shu hijriy hisob qayan boshlanib ketasin? Umar radhiyallohu anhu chorunda endi hisobni hisobga bog'lar uchun endi bir turkum masalalar kelib chiqa, hamda endi hisob bo'yicha yashik deb so'z ko'tarila, sahobalar orasida turli fikrlar chiqarila. Birovlar aytadi, Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning payg'ambarligi kelgandan boshlaylik deylar. Qaybirlari aytalar, Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning vafotidan so'ng soniq deylar. Endi Ali radhiyallohu anhu taqdim eta, Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hijrat qilganidan soniq deb. Umar radhiyallohu anhu shu taqdimni xuplab qabul etib, shundan boshlana endi hisobimiz Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hijrat qilganidan so'ng. Hamda shu hisob endi hurmatli din qardoshlarim, Безнең үзебезнең аерылып тора торган башка милләтләрдән, башка халыклардан, дин әһеленнән үзебезнең хас булган хисабыбыз бар. Һәм дә без аны һәрберебез белергә тиеш. Һәм дә әйтеп киттем, елыбыз тәмамлана харам айлар белән, һәм дә елның башы да харам ай белән башлана. Мухаррам ае шулай ук харам айларга керә торган ай. Ягъни бу айлар өчесе рәттән бара торган Зулкагда, Зулхиҗә, Мухаррам ае һәм дә аерым булып тора торган бер ае бар, Раҗәб ае. Аллаһ Тәгалә безгә монда ишарәт итеп күрсәтә, ягъни диккатле булыгыз елның ахырында һәм дә елыгызны башлаганда да шулай ук диккатле булып башлагыз. Шушы айның фазыйләтләре хакында әйткәндә, инде кайбер хәдисләребездә китерелә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Рамадан айларыннан тыш инде иң күп ураза тоткан айларның берсе булып тора Мухаррам айлары. Һәм дә монда инде шулай ук кат-кат арттырыла тоткан уразаларыбыз. Һәм дә бигрәк тә инде Гашура көне бар. Анысы хакында киләсе җомгаларда иншалла без сезнең белән аның фазыйләтләре хакында сөйләшеп китәчәкбез. Шулай итеп, инде елны башлап, диккать белән, харамнардан тыелып, хәерле рәвештә башлап җибәрүебез белән, елның ахырын да шулай ук тәмамласак, безнең динебездә бер кагыйдә буларак бар, әгәр дә берәр гамәлнең башы хәерле булып, ахыры да хәерле булса, бөтен гамәле дә хәерле итеп кабул ителә. Иншалла, Аллаһ Тәгалә дә шулай безнең елларыбызны кабул итер. Чөнки без Мухаррам айларында шушы Гашура көннәребезне, Гашурадан тыш башка көннәрне дә уразаларын тотабыз. Харам ае булганга күрә тыелабыз. Елның ахырында Зулхиҗә айлары җиткәч, инде Зулхиҗә аеның беренче 10 көннәрендә уразаларын тотабыз. Корбаннарыбызны чалып, шушылай хәерле башлап, хәерле тамамлыйбыз. Аллаһ Тәгалә һәммәбезгә дә гомумән тулысынча шушы елларны хәерле итеп үткәрергә насыйплардан кылсын. Хөрмәтле дин кардәшләрем, бу безнең хисабыбыз, бу безнең аерылып тора торган бер мәсьәләбез. Моны белик, ничәнче елда яшәгәнебезне, нинди ай барганын һәм дә һиҗри хисап буенча нинди көндә яшәгәнебезне карыйк. Моны онытмыйк. Шушы бөек юлыбыз бар. Галимнәребез, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм күрсәтеп калдырган галимнәребез шушы юлны дәвам иткән бөек бер юлыбыз бар. Шушы юлыбызда һәрберебез диккатлы булыйк. Инде шушы юлны хөрмәт итеп, шушы юлда хезмәт кылыйк. Бөек галимнәребез тырышлык куйдылар. Безнең өчен шушы юлны күрсәттеләр. Булган гыйлемнәрне чәйнәп биреп безгә инде һәрбер әйберне китапларга язып калдырдылар. Һәм дә без шушы китапларга, шушы галимнәребезнең юлына иярсәк, бөек дәрәҗәләргә ирешәчәкбез. Гарәпләрнең шундый хикмәтле сүзләре бар. Әгәр дә берәр хайван ди, арыслан артыннан иярсә ди, ул һичшиксез ди, яңа булган хәерле бер ит ашар ди. Ни өчен? Инде табигатьтә карасагыз, арыслан бер хайванны аулаганнан соң, инде ашап туйганнан соң калдырып китә шушы ризыкны. Артыннан ияргән хайваннар да шушы хайванны үзләре хәтта ки аулый алмасалар да шушы хайванның итен ашыйлар. Арыслан артыннан иярүләре сәбәпле. Нәкъ шулай ук безнең бөек галимнәребез. Без ирешә алмаслык гыйлемнәрне алар аңлап, алар аны чәйнәп биреп безгә китапларга язып калдырдылар шушы мәсьәләләрне. Без дә аларның юлыннан иярсәк, алар артыннан барсак, шушы хәерле гыйлемнәрне кабып караган булачакбыз. Кызганычка каршы, төрле фиркалар чыгуы сәбәпле, шушы галимнәребез адашкан, бу шушы галимнәребез ялгыш сөйләгән дип, мәзхәбтән, мәзхәб юлы белән бару ялгыш юллары дип әйтүчеләребез бар. Шушы фиркалар инде акылларын читкә алып куеп нәрсә диләр? Инде 1400 ел дәверендә галимнәр ялгышканнар. Бүген исә инде иртибаты булмаган, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмне күрмәгән, сәхабәләрне күрмәгән, ул чорга якын вакытта яшәмәгән кешеләр чыгып, алар ялгышканнар, без исә сезгә бүген дөрес динне аңлатачакбыз дип безгә шушындый тәкъдим итәләр. Ялгыш юл белән безне алып китмәкче булалар. Хөрмәтле дин кардәшләрем, шушыларга алданмыйк, шушыларның сүзләренә. Шушы акылларын читкә алып куйган кешеләр, алар безне инде бер чокырга кертмәкче булалар. Үзләренең динен аңлаешына кертмәкче булалар. Бөек галимнәребез бер кайчан да диннән ераклашмады. Алар әйтәләр Коръәнгә һәм дә сөннәткә кайтыйк дип. Әмма бөек галимнәребез һич бер заманда да Коръәннән, сөннәттән читкә китмәделәр ки, кире шушы юлга кайтыр өчен. Шуңа күрә акыллы булыйк, хөрмәтле дин кардәшләрем. Шушыны уй, акыл, фикер белән аңлыйк шушы мәсьәләне һәм дә бердәм булыйк. Чөнки шушы фиркаларны махсус рәвештә чыгаралар динебезне эчтән екар өчен, безне аерыр өчен, безнең бердәмлегебезне юкка чыгарыр өчен. Һәм дә чынлап та Аллаһ субхана ва тааля Куръани Кәримдә безгә әйтә, Али Имран сүрәсендә, Астаизу биллаһ, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. Аллаһ Тааля әйтә, без сезне Без сезгә чакырабыз дин беренче вa'тасиму бихаблиллаһи җами'a. Аллаһ Тааляның диненә бергә ябышыгыз ди. Бердәм булыгыз, Аллаһ Тааляның диненә ябышыгыз. Һәм дә Аллаһ Тааля безгә әйтә, сез ди бер дошманнар идегез ди. Ягъни бер сахабалар чорын карасак та, бер дошманлык арасында яшәгән шушы мөшрикләр бердәм булмыйча бер-берсе белән хали бер-берсе белән кавымнар көрәшеп ятканнар, сугышып яткан чорда Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы хак дин белән Аллаһ Тааляның илчесе булып килә. Һәм дә Аллаһ Тааля шушында сез дошманнар булганда Аллаһ Тааля сезне берләштерде. Ва кунтум аля шафа хуфратин минан нари фаанқазакум минха. Аллаһ Тааля әйтә, шушы аятларында безгә күп кенә хикмәтләр итеп, хөрмәтле җәмәгать, шушы аятны һәрберебез аңларга тырышыйк. Аллаһ Тааля әйтә, сез дошманнар идегез. Һәм дә Аллаһ Тааля сезнең йөрәкләрегезгә өлфәт, мәхәббәт бер-берегезгә салып, йөрәкләрегезне берләштерде ди. Һәм дә сез җәһәннәм утының бер чокырының иң кырыенда була торып, Аллаһ Тааля сезне шушы чокырдан коткарды, ераклаштырды. Һәм дә сез шушы аятларга колак салсагыз, Аллаһ Тааляның аятларына бирелшеп, шушы аятларны тыңласагыз, Аллаһ Тааля сезне һидаяткә, тугры юлга иңдерер. Шушы юл белән барганда, хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ Тааля безне коткарачак. Һич беребез дә иман итмичә җәннәткә керә алмаячак. Һич беребез дә бер-беребезне яратмыйча тулысынча иман итә алмаячак, хөрмәтле дин кардәшләрем. Әгәр дә без бердәм булмасак, бер-беребезне хөрмәт итеп яратмасак, егылачакбыз, екачаклар безне һәм дә юкка чыгачакбыз. Әй мусульманнар! Я җәмәгатул муслимин! Халыклар, милләтләр, кораллар белән, ардулар белән, гаскәрләр белән йыкылмас, юкка чыкмас. Халыклар шул вакытта юкка чыгар, фәкать әгәр дә халык арасында бердәмлек юкка чыкса, һәр бер кеше үзенең дәрте, мәнфәгате артыннан гына чаба башласа, үз нәфесен генә кайгырып яши башласалар, кешеләр шул вакытта халыклар юкка чыгар. Әгәр дә бердәм булып бергә булсак, шул очракта бөтен авырлыкларны бергәләшеп атлап чыга алачакбыз. Әгәр дә бер-беребезне яратсак, хөрмәтле дин кардәшләрем, шул вакытта гына яши алачакбыз. Аллаһ субхана ва тааля Бакара сүрәсендә дә шулай ук безгә әйтә, Астаизу биллаһ, ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. Белегез ди, сез аларның диненә иярмичә, ягъни яһүдиләр һәм дә насараларның диненә иярмичә, алар сездән һич бер заманда да радый булмаслар ди. Әйт ди, я хабибым, я Расулым, әйт аларга, чын дөрес юл ул Аллаһ Тааляның юлыдыр. Әгәр дә шушы гыйлем килгәннән соң, шушы хак килгәннән соң, сез аларның юлына ирешсәгез, аларның юлы буенча китсәгез, сезгә Аллаһ Таалядан ни ярдәмче, ни бер дустыгыз булачак ди. Ягъни алар юлы белән иярсәк, шушы гыйлемнәрне белә торып, шушы хакыйкатькә ирешеп, шушы юлдан тайпылсак, Аллаһ Таалядан ни ярдәм булачак безгә? Бу дөньяда да, ахирәттә дә ярдәме дә булмыйчак, дусларыбыз да булмыйчак кыямәт көнендә. Иң авыр чакларда. Һәрберебез мохтаҗ булачакбыз бөек бер дустыбызга, Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә. Шуңа күрә, хөрмәтле дин кардәшләрем, хак юлыбыз бердер. Шушы Коръән юлы. Аллаһ Тәгалә иңдерде безгә иң хак китапны, иң хәерле китабыбыз бар. Иң хәерле юлыбыз бар. Валлаһи, биллаһи, таллаһи, ант итәм Аллаһ Тәгалә белән, моңардан хәерлерәк юл юктыр. Гомер буе эзләсәгез дә моңардан хәерлерәк юл таба алмаячаксыз. Шуңа күрә гомерегезне бушка уздырмагыз. Хәерле юлыбыз бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәте белән күрсәтелгән иң хәерле юлыбыз, иң хәерле китабыбыз бар. Шушы китабыбызга ябышыйк. Шушы юлга ал Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең юлына ябышыйк һәм дә бердәм булыйк, хөрмәтле җәмәгать. Вак-төяк өчен бер-беребез белән талашып ятмыйк. Бер-беребезгә хөрмәт күрсәтик, бер-беребезгә ярдәмчеллек күрсәтик. Абынып төшкәндә бер-беребезгә кул биреп, бер-беребезне торгызырга тырышыйк. Аллаһ Субхана ва Тааля шушы юлда безгә һәммәбезгә ярдәм әйләсен. Аллаһ Тааля шушы юлыбыздан безне ташламасын. Аллаһ Субхана ва Тааля шушы хак юл белән барып безгә Фирдәүс җәннәтләренә ирешергә насыйплардан әйләсен.